Сәлам сезгә искән таң җиленнән. Сәлам сезгә дуслык иленнән. Сәлам сезгә барлык дусларымнан. Сәлам сезгә Арташ җиреннән. Мәктәп тормыш сукмагында иң якын дустым минем, якты йөз белән каршылый, ача зур белем илен. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген сез безнең белән бергәләп, Алташ төп мәктәбе буйлап сәяхәт итәрсез. Мәктәп тормышы һәм аның эшчәнлеге белән танышырсыз. Шулай итеп тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзерге заман авыл мәктәбе ул социаль, мәдәни һәм белем бирү үзәге. Безнең мәктәп бинасында спорт комплекс, балалар бакчасы, фельдшерлык пункт урнашкан. Авылдагы барлык мәдәни чаралар да мәктәптә үткәрелә. Димәк, мәктәп тормышы авыл тормышы белән тыгыз бәйләнештә бара. Элек-электән мәктәбе булган авыл зур, олы киләчәкле авыл булып саналган. Безнең авыл җирлегендә дә мәктәп 1927 елда куылган байлар йортында урнаша. Анда үзебезнең авыл мулласы беренче тәрбия бирә, ә инде 1947 елда мәчет манарасы киселгәннән соң мәчетнең агачларыннан яңа зур мәктәп төзелә һәм ул 7 еллык мәктәп булып эшли башлый. 1962 елда ул 8 еллык мәктәп статусы ала. Соңыннан бу мәктәп төп мәктәпкә әйләнә, 9 еллык мәктәп булып йөри башлый. 1995 елда ул вакытта мәктәп белән җитәкчелек иткән Мөхәммәтҗанов Рөстәм Хәмит улы җитәкчелегендә безнең мәктәптә зур бина салына, ул таш бина була, менә шушы бина. Һәм анда инде 9 еллык төп мәктәп булып эшли башлый. Шулай ук ул җитәкчелек иткән чорда 2001 елдан 2007 елга кадәр мәктәбебез 11 еллык булып ала. Ул вакытта безнең 140 бала укый торган була мәктәптә. Бүгенге көндә безнең 2 авылдан килеп, бары тик 44 бала гына укый инде. Ләкин шуңа да карамастан мәктәбебез зур уңышларга ирешкән. 2011 елдан мәктәп белән Газҗанова Гөлнур Вакыйф кызы
идарә итә. Аның идарәлегендә мәктәп яңадан бер кат ремонт ясала. Аннары зур уңышларга ирешеп, ул 3 ел дәвамында тәрбия эше буенча да, укыту эше буенча да беренче өчлектә йөри. Укытучыларыбызның тырыш эшчәнлеге, иҗади укытучыларыбыз, битирән белемле укытучыларыбызның төп эшчәнлеге ул безнең бу тормышта үз юлларын таба белгән балаларыбыз. Без шушы балалар, шушындый балалар тәрбияли алуыбыз белән чиксез горурланып калабыз. Туган якны өйрәнү укучыларга патриотик һәм эстетик тәрбия бирергә ярдәм итә. Бу хезмәт күп тармаклы, катлаулы эш. Безнең мәктәп өлкән буын кешеләре белән һәрвакыт элемтәдә тора. Шунысы куанычлы. Безнең Орташ авылы татар мәгарифенә, мәдәниятенә, сәнгатенә үзеннән зур өлеш керткән күренекле шәхесләргә бай. Орташның уңдырылышлы кара туфрагы татар халкына күп шәхесләр бирде. Талантлар төбәге икәнебезне раслау өчен җөмһүриятебезнең иң олы бүләге Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек булган музыка белгече профессор Мәхмүд Нигъмәтҗанов, рәссам Кадим Җәмитов, күренекле театр артисты Шамил Бариев, язучы Раиф Бариев һәм шагыйрә Тәнзилә Шәрәфиевларның орта җирлегендә туып үсүен әйтү дә җитәдер. Әдилә, син ничек уйлыйсың? Беренче карашка безнең мәктәбебез башка мәктәпләрдән бәлки аерылмыйдыр? Бәлки шулайдыр, әмма монда күңелгә үтеп керә торган ниндидер җылылык һәм рәхәтлек бар. Бу хисләр мәктәпнең бу сагасын атлап кергәч тә сине урап алалар кебек. Әйе, безнең сыйныф бүлмәләре якты һәм җылы. Тырышып уку, ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык уңайлыклары да тудырылган. Заманча җиһазландырылган уку кабинетлары, якты зур спорт залы, остаханәләр, ашханә, китапханә бар. Бүгенге көндә уку-укыту процессы укытучылар алдына педагогик технологияләрнең принципларына таянып эшләү, уку-укыту эшендә әлегә кадәр булган технологияләрнең барысында теге яки бу дәрәҗәдә куллану максатларын куя. Мәктәбездә кабинетлар интерактив такталар, мультимедиа проектлары белән җиһазланган, дәресләрдә компьютерлар кулланыла. Төрле фән дәресләрендә мөгаллимнәребез әлеге технологияларны торган саен киңрәк һәм нәтиҗәлерәк кулланалар. Минем өчен укытучы ул балаларны чын күңелдән ярата белүче, эшенә теләк белән килүче, үзе укыткан укучыларның уңышларын күреп, сөенә белүче. Без дә үзебезнең укытучыларыбызны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алар шундый яхшы, ярдәмчел, үз эшләренә тугры, барысы да мактауга лаеклы. Укытучыларыбыз кайчан бик таләпчән булсалар да, без беләбез, укытучыларыбызның төп бурычы безне чын һәм яхшы кешеләр итеп тәрбияләү. Үрнәк булып туры юл күрсәтеп, начарлыктан безне яклыйсыз, акыллы һәм төпле киңәш биреп, ялгышлардан безне саклыйсыз. Бүгенге көндә без укытучылар өчен мәктәбездә бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Безнең укучыларыбызның тырышлыгы, белемгә булган омтылышы, безне эзләнергә, яңа укыту алымнары кулланырга, һәр даим рәвештә эзләнергә мәҗбүр итә. Укучы әтиянинең тырышлыгы, кулга-кул тотынып эшләвенең нәтиҗәләре дә бар. Укытучыларыбызның хезмәте һәм укучыларыбызның тырышлыгы район һәм республика олимпиадаларында чагылыш таба. 2 ел рәттән мәктәбез район мәктәпләре арасында призлы урыннар алды. Мин бу уку елында мәктәпне тамамлыйм. 9 ел туган мәктәбемдә белем, тәрбия алу укучыларыбызның без балалар дип җан атып торулары, безне югалмас хәзинә белем белән баетулары минем классташларымны алдагы тормышта нык атлап барырга әзерләде. Киләчәктә бу мәктәпне тамамлаган һәр укучы туплаган тәҗрибәсен кулланып, тормышта үз юлын табар дип ышанам. Риза Фәхретдин булай дип әйткән: "Бала чакта алган тәрбияне соңрак бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас." Әйе, бик дөрес сүзләр. Безнең мәктәбебездә дә тәрбия эшенә аерым игътибар бирелә. Һәр елны укытучыларыбыз һәм укучыларыбыз төрле иҗади бәйгеләрдә катнашып, үзләренең зур тырышлыкларын күрсәтәләр. Бу бер яктан бик тә кызыклы һәм мавыктыргыч, икенче яктан, әлбәттә, яхшы әзерлекне сорый, вакыт кына җитсен. Һәр елны үткәрүче республика күләмендә дулкыннар конкурсының нәфис сүз һәм вокал сол номинациясендә катнашып, укучыларыбыз диплом һәм истәлекле бүләкләргә лаек булды. Әлбәттә, бу хезмәтләрнең нигезендә укучыларыбызның да өлеше зур. Аларга чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсе килә.
Киләчәктә дә укучылар белән берлектә бер-беребезне аңлап, ярдәмләшеп эшләргә һәм яңадан-яңа уңышларга ирешергә язсын. Тәрбия эшенең төп нәтиҗәсе буларак мәктәптә тәртип һәм хокук бозу фактларының булмавы, балаларның сәламәтлеген саклау, укучыларның төрле өлкәләрдә кызыксынучан активлыгы үсүе, зона һәм район күләмендә үткәрелгән төрле тәрбия, спорт чараларында актив катнашып уңышларга ирешүе тора. Шушы уңышларның нәтиҗәсе булып мәктәбебез тәрбия өлкәсе буенча 2 ел рәттән призлы урынга лаек булып, диплом белән бүләкләнде. Балалар оешмасы иҗтимагый тормыш мәктәбе ул. Дружина үзенең составына 4 эстовар группасын, 4 варис отрядын берләштерә. Һәр җирдә, һәр эштә укучыларыбыз һәр көнне игелек кыл девизына таянып эш итәләр. Класстан тыш чаралар үткәргәндә отряд вожатыйлары үз отрядларында материал тупларга, төрле стенд газеталар чыгарырга, күргәзмәләр оештырырга ярдәм итәләр. Дружина членнары үзләре генә төрле ярышлар әзерләп үткәрергә, күңелле стартлар уздырырга, күңелле тәнәфес үткәрергә сәләтлеләр. Искәндәр, син ничек уйлыйсың? Кем генә матур күлмәк кияргә яратмый икән? Бәйрәм көнне бигрәк тә, әгәр сез бер җиргә кунакка барырга җыенасыз икән, сез һичшиксез чәчәкләргә тиң булып балкып торырга тиешсез. Әгәр башкалардан аерылып торам дисәң, син килешле күлмәк сайларга тиеш буласың. Кемгә нинди күлмәк яхшырак булыр? Шул сорауга бергәләп җавап эзлик. Улар Таштүп мәктәбе остакулар түгәрәгенә йөрүче укучыларның үз модасы. Алар төрле целлофан пакетлардан, кассета ленталарынан, газеталардан күлмәкләр коллекциясе тектеләр. Әлеге оригиналь эшне алар үзләренең планетаны чүп-чардан чистартып экология проекты кысаларында башкардылар. Моның белән беррәттән күлмәккә туры килүче баш киемнәре, аксессуарлар да эшләнде. Барлык мәшәкатьләрне читкә куеп, кечкенә модельерлар тагын да активлашып киттеләр. 2 ай буена куллардан инәҗеп кайчы җилем төшмәде. Иҗади коллектив киләчәктә дә әлеге эшне дәвам итәргә уйлый. Бу эш балалар өчен кирәк. Беренчедән матурлыкны аңларга өйрәнсәләр, икенчедән аларда табигатькә сакчыл караш формалаша. Без педагоглар алга таба да бу максатны күздә тотып эшләячәкбез. Идеяләр күп, иҗади потенциал да җитәрлек ди түгәрәк җитәкчесе Илсияр Гаязовна. Дәүләтова Илсияр Гаяз кызы остакулар һәм өмет драма түгәрәкләрен җитәкли. Һәр дәрестә максатына ирешү өчен уңай халәт тудыру, сөенеч мизгеле, танып белү, сорау-җавап, күрсәтмә үсендерү, мактау кебек методик алымнар һәм чаралардан файдалана. Әйе, мәктәп бит ул белем йорты гына түгел, анда укучыга хезмәт тәрбиясе, һөнәр сайларга юнәлеш тә бирелә. Тәрбияви эшчәнлектә иң әһәмиятле урынны да түгәрәк алып тора. Алар анда ял итәләр, эшкә өйрәнәләр. Бала һәр түгәрәктән үзе өчен файдалы әйбер алырга тиеш. Ул анда сөенеп керсә, нәрсәгә дә булса өйрәнсә, бу безнең эшнең нәтиҗәсе. Гараев Гафур Аюпович җитәкчелегендәге остакулар түгәрәге күп еллар дәвамында укучыларны күп эш төрләренә өйрәтә. Алар монда агач эшкәртү, төрле фигуралар ясау серләренә өйрәнәләр. Малайлар бу түгәрәктә шөгыльләнеп, үзләренең киләчәк тормышларына кирәк булган тәҗрибә туплыйлар. Без остакулар түгәрәгенә бик ярата беребез. Гафур абыйның бөтен эшне башкара алуы безне бик куандыра. Безнең дә аның кебек остакулы буласыбыз килә. Ул безне тормышта кирәк булган эш серләренә өйрәтә. Шахмат ул зирәкләр уены. Мәктәптә укыганда да, тормышта да шахмат уйнауның файдасы бик зур. Хәзерге вакытта мәктәбебездә шахмат уеннарын оештыру, аның белән шөгыльләнү яхшы дәрәҗәдә оештырылган. Укучыларыбыз дәрестән тыш эшчәнлектә шахмат белән яратып шөгыльләнәләр. Район күләмендә оештырылган шахмат ярышларында һәр даим команда белән катнашалар. Спорт кеше тормышында зур урын алып торырга тиеш. Кичкенәдән үк спорт белән шөгыльләнгән кеше көчле, тәвәккәл, җитез була. Физик тәрбия дәресләрендә без сәламәтлекне ныгытабыз. Ә дәресләрдән соң оештырылган көрәш, бадминтон түгәрәкләрендә шөгыльләнү сәламәтлекне тагын да сакларга ярдәм итә. Мәсәлән, Давид Гараев, Зөлфәт Саидгараевич тәкләгән көрәш түгәрәген безнең малайлар бигрәк тә үз итә. Аларында кичкенәдән көрәш серләренә өйрәнәләр, көчләрен сынайлар һәм ел сайын районда, республик күләмендә оештырылган көрәш бәйгеләрендә алдынлыкны бирмиләр.
Мин Самигөл Илнар 4-нче сыйныф укучысы. Мин көрәш түгәрәгенә яратып йөрим һәм төрле ярышларда урыннар алам. 6 ноябрь көнне Шыңгар республика күләм ярышында үз үлчәвемдә 1-нче урын алдым һәм медаль белән бүләкләндем. Мәктәбез укучылары өчен бүгенге көндә бадминтон спортның мавыктыргыч уен төренә әйләнде. Бу түгәрәктә укучыларыбыз бик яратып шөгыльләнәләр. Шулай ук республика күләмендә оештырылган төрле ярышларда теләп катнашалар һәм призлы урыннарга лаек булалар. Мин Ахмадуллина Камилә 4-нче сыйныфта укыйм. 1-нче сыйныфтан ук бадминтон түгәрәгенә яратып йөрим. Республикабызның төрле шәһәрләренә йөреп призлы урыннарга лаек булдым. Менә шуның нәтиҗәсе, менә шу медальләрем. Алга таба да бу түгәрәктә шөгыльләнергә уйлыйм. Эшләмәсәң эш көне, ни ашарсың кыш көне дип әйтәләр. Хезмәт иң яхшы тәрбия чарасы. Мәктәбебездә хезмәт тәрбиясенә аеруча нык игътибар бирелә. Мәктәпнең зур гына бакчасы бар. Анда төрле яшелчәләр үсә. Әлбәттә, алардан мул уңыш алу өчен эшләргә кирәк. Җәйге каникул чорында укучыларыбыз мәктәп янында тәҗрибә участогында көчләреннән килгәнчә хезмәт куялар. Көз көне җыелган уңышларда үз нәтиҗәләрен күреп сөенәләр. Мәктәп каршында чәчәклек мәйданы бар. Анда берсеннән-берсе матур күз явын алырлык чәчәкләр үстерәбез. Бөтен фантазияләрне эшкә җигеп, укытучылар белән бергәлектә төрлечә бизибез, кичкенәдән үк матурлыкны аңларга һәм шушы гүзәллекне үз куллары белән иҗат итәргә өйрәнәбез. Шулай итеп, мәктәбебез җанлы тормыш белән яши. Дөрестән дә нәкъ шулай. Бүгенге көндә укучыларыбыз район олимпиадаларында катнаша. Аларга зур уңышлар телик. Тиздән зур бәйрәм, әниләр бәйрәме җитә. Шул уңайдан мәктәбебездә бәйрәмгә әзерлек эшләр башланды. Без дә хөрмәтле әниләребезне якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, шатлыклы көннәр телибез. Мөхәммәтҗан Самат башкаруында яңгыраячак җырыбыз сезгә бәйрәм сәламе булып яңгырасын. So
телевизор караучылар. Улар Таш мәктәбенә багышланган тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сау булыгыз!